Бик кызганыч, сөекле улыкайым. Мондый җирдә үсүең кызганыч. Ялгызлыкта. Күп еллар элек дөнья икенче төрле булган. Без чәчкә аткан үләннәр, агачлар арасында яшәдек. Башка җан ияләре белән бергә. Күктә кошлар очкан, диңгезләрдә зур балыклар йөзгән. Елгаларның сулары эчәрлек иде. Күпереп үскән үләндә уйнап, гаиләләп ял итә идек. Һава сулай идек. Курыкмыйча. Кешеләрдә бар нәмәдә булган. Шунлыктан барысын да югалтканбыз. Үзебезне бетергәнбез. Моны ничек туктатырга белмәдек. Бездән соң калды шүллек, корылык, бушлык. Табигатыбызны үз кулларыбыз белән үтердек. Гафу итәрсең микән, әни? Нишлейсің анда, малай? Бар үйіңә қайт. Не ішің бар мұнда? Бар. It's killing me, man. Summer's doors are open. Occupant 5 immediately. Эй, тоқта, малай!
Қаладан шығу тыйылған. Шомер 39 протоколын бұзғансыз. Сізді құтқарыр үшін зинхар кері келегіз. Тоқта! Дөшір құралыны, балаға атасың бет. Үшқындың білләсен, мұнансың команды бойынша ғана қалды. Шоқыңғыры. Тоқта! Құдай. Жан Сурат Башкортизation YouTube каналы үшін башқұрт тілінен Туньяк Кынбайш диалектіне тәржіме етілген. Тексті оқыдылар Хаят Хамальбек Исмаил.